Бүгін бөтә дөнья тәмәкеһез көн, ә иртәгә 1 июньдә бөтә дөнья балаларды яклау көне. Студиябыз қонағы тәҗрибәле психолог Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова менән бәйле балаларды тәрбияләү үсмерләрнең холкындагы үзгәрешләр турында һөйләшергә исәп тотабыз. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Айгөл әйтеп үткәнчә, бүгін тәмәкенән баш тарту көне. Елда шул һорау буаттар буе актуаль булып калалар. Нисек балалар тәмәке тапмаһын өчен нимәшләргә кирәк? Мында һәйбәт тәртип, насар кылыктар булмаһын өчен гомумән алганда бит инде был мөхит тәрбияләй, характерды, ул нәфилдән генә килмәй бит инде. Шуның өчен шуны күҙ уңында тоторга кирәк һәм мында әлбиттә менә тәэсир итүсе сәбәптәр дә бар. Мында бит инде рекламалар бар бит инде, шулай ук интернет та тәэсир итә, сакырып тора бит инде уны. Шуның өчен тәрбияләүселәргә мында бит инде ата-әсәйләр иң беренче яһәттән гомумән аны шул төрле социаль яктан хәүефтәргә карата, гомумән был күренешләргә карата мына үзенең фикерен аңлы рәвештә үзенең фикерен тәрбияләргә кирәк. Критик фикер, шулай вакытта гел кисәтү, куркыту менән ул һәйбәт түгел тәрбия. Мында киресенчә мына үзеңде кадерләү, үзеңде хаклау, үзеңнең һаулыгың тураһында хәстәрлек күрәтергә, өйрәтергә кирәк. Мында инде мына бу насар кылыктарга килгәндә, мына искәртү нигезендә, әгәр дә гаиләлә баланы нисек бар шулай кабул итһәләр, яратһалар, уның менән аралашһалар, уга битараф булмаһалар, әлбиттә мында хатта ул юлга китеп барган вакытта ла тотып алырга була бит инде. Чөнки контакт бар һәм улар ышанычлы аралаша һәм шунда өметтер бар. Тагы ла әйтергә кирәк, мында бала бит ул ата-әсәнең сагылышы. Әгәр дә ата-әсә үзе тәмәке тартһа, менә насар исемлектәр менән маука, менә бер мисал искә төште. Элегрәк әйттеләр аны миңа бер тәрбиясе. Ялдан һуң балалар балалар баксаһына киләләр, сәйискәндә яки киселискәндә шул стакандарын бер-беренә төкетеп үсәләр ди. Сәкештиреп. Был бит инде нимә күргән бит инде ул. Шуның өчен үзе тартып, үзе эсеп шул ғәҙәттен тыймаһа, ул аҙаҡтан ата-әсә аптырағаны ул сәйер балаһының ул юлға китеүенә. Шуның өсөн әлбиттә бөтә кеше идеал була алмай, ләкин был йәһәттән тағы ла мына нимә дип атала, яуаплы тәртипкә өйрәтергә кирәк. Был нимәгә алып килә? Мында бит тәмәке менән генә бәйле түгел, гомумән насар ғәдәттәр, насар кылыктар, насар төркемдәргә йөреп китһә, шул ук мына билдәле кино булды бит инде «Слово пацана». Унда ла уны бит инде тота килеп шулай тоторга кирәк дигән түгел бит инде, уны анализ яһалар кирәк. Менә был балалар нинди хәлгә килде? Аҙаҡтан бит инде берһенең дә яҙмышы рәтле булманы. Һығымта яһап, ана ундай мисалдар күп бит инде. Шул ваҡытта балага шуны бергәләшеп аралашҡанда тиҙерәк итә. Берне уйларға мөмкинлек бирергә кәрәк. Һәм һығымта яһарға. Шулай уҡ әгәр дә альтернативаһы булырға тейеш баланың, нишләп ул насар кылыктарға ылыға, нимә эҙләй, аның сәбәбен аңлағанда икенсе һәйбәт альтернатива килеп сыҡһа, әлбиттә ул һәйбәт альтернативаға ынтыласаҡ. Ата-әсәләрҙең дә елкәһендә ҙур яуаплылыҡ бар тип әйтергә кәрәктер. Ул атаһынан күрә икән, тәмәке тарта икәнен яки спиртлы эсемлек эскәнен, ул барыр ҡабатлаясаҡ. Лилия Рәшит ҡыҙы, иртәгә бына халыҡара балаларҙы яҡлау көнө. Иң тәүсирәт балаларҙы кемдән, нимәнән һаҡларға кәрәк? Был былай гына ябай гына байрам түгел бит инде күңелле. Был безгә гомумән кисәтү, искәртү, балалар бәхетле, һау, сәләмәт үсергә тейештәр. Мында нимәләрдән һаҡларға, нинди күренештәрҙе яҡларға кәрәк бит инде. Иң беренсе йәһәттән бала йәшәргә хаҡлы. Һәм ҡыҙғанысҡа ҡаршы бына йәш балаларҙың үлем осраҡтары күп бит инде. 1 йәшкә тиклем, 1 йәштән, 2 йәштән, 5 йәшкә тиклем без гомумән алганда 49-нчы урында торабыз. Мына был йәш балаларның күрһәткестәр буенча һәм был һәйбәт түгел. Икенсенән, мына етемлектән һаҡлау, мына бездә гомумән дойма алганда балалар
ысынлап та ата-әсәһе юк түгел, булһа ата-әсәһенең тәртибе аркаһында бала етим кала бит инде. Һәм менә монда әйтергәрәк ыңгай күренештә бар. Менә 21 елдан 23 ел менән сагыштырганда 4%-ка бындай балалар кемигән. Чөнки ысынлап та Рәсәй кимәлендә бик һәйбәт ата-әсәләр менән эшләү проектлары ла күп кенә бит инде. Әйтергә кирәк, менә укуга хаклы, мәдәни тормыш катнашырга хаклы бит инде. Шуннан мына нименән хакларга кирәк төрле көчләү формаларынан. Эмоциональ көчләү, психологик яктан көчләү. Шулай ук кызганычка каршы уны ысында әйтергәрәк, был инде сексуаль яктан да көчләү бар. Чөнки кайбердә бул проблеманы нык куркалар да бөтенләй уны юк хамак күрәләр. Ә без күз йомһак ул проблема хәл ителмәй бит инде. Менә бында ла үзеңне нисек тотырга, уның күрһәтлекләре нисек һәм баланы нисек хакларга, баланы был турында һөйләшергә кирәк. Нисек итеп үзеңне тотырга, кайбердә ул бит инде ниндидер маньяк, кайдандыр куркыныч кешеләр әллә кайда йөргән һәмак. Практика күрһәтүенсә, кызганычка каршы яберләүчеләр әргәлә генә булырга ла мөмкин. Менә балага психологик ярдәмгә айрыса нисә яшьтә мөрәҗәгать итәргә кирәк һуң? Һез нисек уйлыйсыз? Гомумән баланы бит инде хатта ата-әсәһе мәктәпкәсе яшьтә алып килә башлайдар һөйләш. Монда менә гомумән белгескә мөрәҗәгать итү мәдәнилеге тәрбияләнә. Әгәр дә һинең проблемаң бар икән, һин белгескә мөрәҗәгать итәһең. Мәсәлән, балалар баксаһында гына йөргән балаларны анда ата-әсәһе йөртә бит инде. Мәсәлән, мәктәпкә әзерлек һәм башка төрле күренешләр буенча башлангыч классларда әлбиттә ата-әсәһеннән максатлы рәвештә ата-әсәһе бергә менә үсмер вакытында ул үзелә ата-әсәһе рөхсәт итә, үзелә мөрәҗәгать итә ала. Әлбиттә, ул гомумән әле 18 яшькә тиклем улардан ата-әсәләрдән дөйем рөхсәт алалар. Менә бала холкына интернеттың йогынтыгы нисен тигәндә, без бит замана балалары дип әйтәйек. Социаль селтәрдә тулыгын сатый булмай бит. Бында без бит инде хәзер менә бер буын үсеп сыкты. Бер буынмы, хатта ике буынмы, ул социаль, виртуаль, компьютердар дип әйтәйек. Социаль, нимә дип аталар ул? Социальләшү, виртуаль яктан. Шуның өчен уларда хәзер без тартып алып, гомумән бер вакытта ла катгый тыйып кына без мәсьәләне хәл итә алмыйбыз. Һәм әгәр дә инде ул гомумән бит ул анда һәйбәт нәмәләр дә бар. Балаларны без тәрбияләгәндә тормышка бит өлкәннәр өйрәтә, интернет селтәре килеп сыккас, өлкәннәр уга үзләре бик әзер түгел. Үзләре алар анда нисек тотырга белмәйләр, анда нимә бар икән дә белмәйләр. Һәм белгечләр дә әйтүенсә бит инде балалар күбрәк белә кайбер нәмәләрне диләр бит. Һәм хатта менә шуннан файдаланырга була. Нимәләр карайың әле? Мин шул нәмәләрне белмәйм, миңа өйрәт әле. Гомумән балаларга унда уку өчен, үзен Хәзер трендта нимә дип сорарга була инде. Трендта Уның телендә һөйләшергә һәм унан өйрәнергә шул вакытта ыңгай нәмәләрдә күп бит анда, һәйбәт нәмәләрдә. Димәк, ата-әсәләргә балалар менән үзләре менән куша үсешергә кирәк. Әлбиттә. Чөнки уны катгый тыйып кына ул икенче мәктәпкә барган, бөтәһелә бер нәмә һөйләй интернеттагы, был белмәй, улай тагы икенче проблемалар килеп сыгыла мөмкин. Шулай итеп, балаларыбыз һау булһын, балаларыбызны яклайык, хаклайык һәм дөрес тәрбия бирергә тырышайык. Нитиһәң дә без шәхестәр үстерәбез. Зур рәхмәт әңгәмә өчен. Студияда кунакта Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология кафедраһы деканы Лилия Халикова булды. Рәхмәт әңгәмә өчен.